Хайырлы көн дуслар, бүген без сезнең белән гитарда Фирдәүс Тимаевның "Гомер үтә" дип исемләнгән җырын уйнарга өйрәнербез. Яздырылган җырны йөкләмә буенча күчеп карый аласыз. Җырның сүзләрен, аккордларын тасвирлауда таба алырсыз. Иң элек башлыйбыз аккордлардан. Нинди аккордлар, нинди чиратта уйналуына күз салып китик. Җыр башына EM аккордыннан. Димәк, EM C G D EM EM A G D G H G D. Куплетлар шушындый рәвештә уйнала. Хәзер кушымтаны карыйбыз. C D G EM D EM C D G EM D EM. Сол кулның уйналу тәртибен карадык, күчәбез оң кулга. Карыйбыз. Шушының белән видео дәрес тамам. Сорауларыгызны, тәкъдимнәрегезне видео язма астында яздырып калдырыгыз. Һәм әлбәттә бармакны өскә күтәрергә онытмагыз. Каналга язылыгыз. Кабат очрашканга тиклем уңышлар.